Да, жизнь расставляет свои приоритеты. Вот ваше желание стать врачом – это удивительное и правильное решение. И, наверное, только вы, человек вот с такой открытой душой, добросердечный, который всегда готовы помочь, вот всем готовы помочь, и мог быть врачом. Түгел минут хәл иткәндә Сират күпереннән үтәбез Яшәү белән үлем тартышканда Табибләрдән ярдәм көтәбез Ак канатлы фәрештәләр күктә Җирдәгеләр апа халаттан итеп, табибларны Ходай яраткан. Гиппократ антына тугры калып, вакытында килеп ярдәмгә. Якты өмет җебен ялгый табиб, әҗәл кулындагы адәмгә. Күктә җирдәгеләр апа халаттан гомер истәр Давачылар итеп табибларны Ходай яраткан. Аяусыз үлемгә баш имичә Яшәү өчен көрәш барганда Чын батырлык эшли һәрбер табиб Әҗәл угын тартып алганда Ак канатлы фәрештәләр күктә Җирдәгеләр апа халаттан итеп, табибларны Ходай яраткан. Были ли такие случаи в моей жизни, когда 4 года ребенка под калипсовым наркозом просто пупочной грыжей оперировали? Все, остановка сердца. Попробуй потерять 4 года женщина, которая хотела, и муж. Это было страшно, но смогли восстановить. Благодаря ревматологов. Ак канатлы фәрештәләр күктә җирдәге